Nәтнәкияттәге кебек аның янына барып үзегезнең хыялларыгызны әйтсәгез, ул яңа елда чынга ашачак. Көткән кебек көтәмен, яратам, оныталмый сине йөрәгем. Талпынам, әйтерсең лә күңеле шарыкыш. Яндырма, канатларны утларда сагыш. Яратам, ихласыңа минем хисләрем. Сизәмен сагынудан яна. Егетләр, сез әзерме, яздырабызмы? Әйе, язабыз. Шундый салкын. Туктале, анда бер кеше бар әле. Кем бар? Зинһар өчен китеп торыгыз әле. Без тыңлап яздырабыз. Минме? Әйе, сез. Бу яккара. Бу яккара китеп торыгыз инде. Язны көткән кебек Oldu, Булдымы? киттек. яратам, оныталмый сине йөрәгем.